туган тел һәр вакытта. Ярдәмең белән синең кечкенәдән алышылган, шатлыгым кайран минем. И туган тел синдә булган, иннелек кыйлгандыгым. Ярлыкагыл дип үзем һәм әткәм-әнкәмнең хыдан. Һич сине куркытмасыннар, шүрәле, җен һәм убыр, барчасы юксыз, аларның булганы юктыр гына. Әлли-бәлли көйләрем, хикәтләр сөйләрем, сиңа теләк теләрем, бәхетле бул диярем. Красота живет не только тут, по всей земле, широкой, светлой, страстной, на родине свободной навсегда. Шаптыракларны күше, сукталап та торкала. Бер тавыш килде клубка, яңгырады бер заман. Тур шакыр, җитте Казанга, алдыбызда бит Казан. Лошадей в упряжке пара, на Казань лежит мой путь, и готов рукою крепкой кучер вожжи натянуть. Дән түгел безнең тәрәзә капкашы, оя итте минем сөйгән карлыгашым. Ул көн буе авызы белән балчык ташый, балчык белән матур итеп оя ясый. Күп эшләде, өйрәнмичә, бара-бара чыгарды ул матур балалар да. Ачык сала, карлыгашның балалары чебен, чирки тотып кайта аналары. Төшсен ләкин сигезгә кайсы вакыт, һәр кемгәдер бирелмәгән мондый бәхет. Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр, ата-анасы вафат, чиксез һәм йортсызлар. Халык йоклый, катып, тәмле вә рәхәт uykuга талган. Урамда әрни-этләр дә авыл үлгән, тавыштан юк. Әйдәләр бай, әйрәнсен артыяһың берле тор. Алма, туп-тыр тор, тез утыр, яхшы утыр. Ни газаплыйсың, балайсың, мен әле бик кечкенә, мин туганга тик 2 айлы булыр, я эшкенә. Юк, кирәк, менә уйнасам кирәк. Шул болынарда ятасам, шунда уйнасам кирәк. Җилләр май-май, тырыш эшләр, зурайгач җәйсә сул, картаеп карткач булынар. Картаеш эш беле уңайсы сул. Карлыгашымсыз озын кара тында, каты яклы ясында, алматында. Бер канаты астына тыга башын, уянмый, бүтән кеше ташлансын. Күпме михнәт чиккән безне халык, күпме күз яшьләре түгелгән, милли хисләр белән ялкынланып, сызлып чыга күңеленнән. Дүйләргә чакырмаган Тукай, кырыс хакыйкате заманнарның, намус вәҗдән тормыш чынлыгы да гомер буе яшен булып яши, карашларның серле тынлыгында.